Hürmetli rayondaşlarыбыз, hürmetli aznaqaylылар. Sizni ihlas көңелдән якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйбыз. Яңа ел һәр йортка бары бәхет, шатлык кына алып килсен. Һәр барчагызга ныклы сәламәтлек, имин тормыш, эшегездә уңышлар, рухи ныклык, уй-хыялларыгызның тормышка ашуын телибез дип, ел буе намыслы хезмәт куйган тормышның барлык өлкәләрен үстерүгә үзләреннән зур өлеш керткән һәркемгә үзенең рәхмәтләрен Азнакай муниципаль район башлыгы Марсель Шайтуллин маяк битләрендә юллый. Ә без, Маяк редакциясе коллективы хезмәткәрләре, үз чиратыбызда бу кайнар котлауларга кушылабыз һәм җан җылыбызны кушып чыгарган Маяк газетасының яңа ел санын сезгә тәкъдим итәбез. Бу санда агымдагы елның спорт, мәгариф, авыл хуҗалыгы, мәдәният, сәнәгать, сәламәтлек өлкәләрендәге зур җиңүләр хакында, Азнакайыбызның үсешендә Татнефть җәмгыятенең эшчәнлеге турында сөйләп, районыбызда башкарылган эш гамәлләргә йомгак ясыйбыз. Яңа ел алды атнасы балалар өчен күңелле чак. Чыршы бәйрәмнәре гөрли, Кыш бабай татлы күчтәнәчләр өләшә. Моннан без дә читтә калмадык. Әлеге матур вакыйгаларны газетабызның һәр битендә диярлек шагылдырдык. Әйтик, балаларның президент белән очрашуы, сәламәтлек мөмкинлекләре чикле ятим, сәләтле мигрантларның һәм мобилизацияләнүчеләрнең балаларын һәм гаиләләрен котлау хакында газетабызның тулырак битләрендә укырга мөмкинсез. 31 декабрьдә Азнакайларны яңа ел бәйрәмнәренә көтеп калабыз. Бары яңа ел кичендә генә сез сәнгать осталары концертын, татар эстрадасы артистларының чыгышын, район һәм бистә җитәкчеләренең котлавын тамаша кыла алырсыз. Бәйрәм программасы шулай газета битләрендә бастырылган. Юлбарыс елы Азнакайларда нинди вакыйгалары белән истә калды икән? Бу сорауга тренер, юбилейный спорт мәктәбе директоры Айрат Миңнегалиев, Әгер авылыннан күп балалы гаилә әнисе Илсия Хәмзина, популяр җырлар авторы Айгөл Вәлиуллина, блогер, социаль хезмәткәр Мәрьям Миңнегулова җавап бирәләр. Шулай ук бүгенге көндә махсус хәрби операция зонасында хезмәт итүчеләр турында, салкын кышның җылы очрашуы хакында. Ничек дөрес итеп монча керергә? Яңа ел сынамышлары. Куян елын каршылаганда Азнакайларның өстәлендә нәрсә булырга тиеш? Куян елыннан нәрсә көтәргә? Хәмит Басыровтан прәникле яңа ел хатирә язмасы. Мәкле күмәч рецепты. Бәйрәм чорында почта бүлеге, сәламәтлек саклау учреждениелары, ЮХИДИ бүлекчәсе, күп функциялы үзәкләр, чаңгы базасы һәм башка оешмаларның эшләү графигы. Гыйнвар аена намаз вакытлары, кайнар котлаулар. Буларны барысында 30 декабрьдә чыккан Маяк газетасының битләреннән укып белә аласыз. Бәйрәм уңаеннан үзебезнең укучы райондашларыбызга, гомумән барлык Азнакайларга да яңа елда ныклы сәламәтлек, хезмәт уңышлары, бәхет телибез. Барлык өметләрегез һәм теләкләрегез дә тормышка ашсын. Йортларыгызда иминлек һәм муллык иңсен. Бөтен авырлыкларны үтеп баручы ел үзе белән алып китсен дә, киләсе 2023 ел районыбыз, туган республикабыз һәм илебез барлык кешелек дөньясы өчен тынычлык, тутырыклылык, иминлек елы булсын. Киләсе елларда да бердәм булыйк, бергә булыйк дигән теләктә калабыз.